Кулларны. Воспитанный ребенок. Кем ул? Тәрбияле бала. Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен, кушканнарын, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлламнең сөннәтләрен, әни-әтинең сүзләрен тыңлаган. Мин монда сүрә укыйм. Нинди сүрәләр? Фатих, Фатиха, Кураиш, Нәс. Дулкынландыңмы син? Бик. Дин белемен кем өйрәтте? Үзем өйрәндем. Менә бер шигырем язган. Мин Ралина, акыллы кыз, догалар, догаларны күп беләм, мәктәпне бик яратам, әхлаклы бала булам. Әхлаклы бала нинди соң ул? Әхлаклы бала ул Аллаһ, Аллаһка ышанучы, бик күп күп дога өйрәнүче була. Сиңа монда ошыймы соң? Ошый. Без Биектаудан килдек. Биектау. Бу минем малаем. Бу энекәшнең малае. Менә конкурска килдек катнашырга. Икесе дә катнашты, Аллага шөкер. Без Ульяновскидан, Сембер шәһәреннән килдек. Әмма менә шушы кызым урыс мәктәбендә, үзем внучкамны алып килдем. Мулюкова Әдилә, урыс десятында йөрсә дә, урысча. Урыс мәктәбендә 4 класста укый. Урысча да яхшы белә. Гарәпчә дә өйрәнде хәзер. Үзебезнең мөгаллим Сәнине гарәп хәрефләре белән укып чыга. Мин укыйм намаз, и мин хочу сказать рәхмәт Данигә. Беренчедән, монда безнең милли рухыбыз хөкем сөрә. Рәхәтләнеп авызыбызны тутырып татарча сөйләшәбез, име? Аннары икенчедән, монда ихласлык хөкем сөрә. Каяндыр өстән төшерелгән приказлар буенча түгел, ниндидер грантлар яулап алынган проект түгел бу. Бу менә 20 ел буе, сез уйлап кына карагыз, аның үзәгендә Эльмира апа тора. Эльмира апа ул инде безнең өчен бер символ булды, име? Менә хәзерге көндә аңа Аллаһ Тәгалә тазалык, саулык, озын гомер бирсен. Бик күп кеше менә мин күпне күрдем, килүчеләр Эльмира апа хакына килдек дип әйтүчеләр. Катнашканнарның инде үз балалары килә. Менә әле Муталлапова Ләйсән, аның инде фамилиясе бүтән, ике малае белән килде. Аның малае былтыр да җиңгән иде, Мөхәммәд. Икенче бер кардәшебез безнең инде Арабстанда эшли, ул анда бик әйбәт эшләрдә эшли. Менә шулай итеп инде. Ничә баласың барлыгы? 500ләгән бала. Менә төрле җирләрдән. Төбәкләр артамы, Татарстан артамы? Татарстанда арта, Бөтен район бармы? төбәкләрдә арта. Бөтен район бар диярлек. Актив район кайсы Татарстанда? Балтач. Нәрсәгә бәйле ул? Җәлил хәзрәт Балтач. бармы? Шулай ахыры андай яхшы куелган әдәп, әхлак тәрбиясе. Удмуртия, Самара. Төбәкләрдән кайсы? Төбәкләрдән Ульян малай. Кадерле балалар, болар инде сезнең яшьлек хатирәсе, матур истәлекләр булып саклансын. Инде арагызда бар әйбәтрәкләр дә, аларны без бүләкләп китербез. Тагы безнең бер бүләгебез, күршедәге Галиәсгар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрының ак сакалы Рауль хәзрәт тә керде. Хәзер хәзрәткә сүз бирәм. 20 тапкыр икән бу, берсендә мин катнашкан идем инде, узган елы булса кирәк. Бик күңелле. Юсаббиху лиллаһи ма фис самавати ва ма фил ард. Һәм Рахимов Мөхәммәдне чакырабыз. Мөхәммәд. Куллаху куфуан ахад. Садакаллахул азим.